Балақай, сәлем достар. Қызғанып отырам міне өзін. Келді тауық достым қонаққа зарлана. Болырсаң меңа сен генә болыш аласың Ғали Ғалимович дей, құтқар мені дей. Ол бит білә менің бүтін хайуандардың өсімліктерінің тілін аңлағанны. Менә шулай дей жәмәғат. Йұрттағы бүттін құшқұртлар меннен кілә мені мысқыл итәді. Сен ұша білмейсің, не езә білмейсің. Бигрәкте қаз білән үрдәк арттырады менә шул үрти баштағанда дей. Біләсілері келсе, сенің бит тәпилеріңді әне бит тұрпайып қына тұралар дей. Біздікі ненде дейік бақтаналар. Құтқарсаң сен генә құтқара аласың мені дей. Менә шул Әминен тынышландырам, дейм. Соң сен бит біздің тәуә құшлар, павлинлар нәсілінен дейм. Ең модыр құшларының туғаны дейм. Йоқ, аңламайын дейді әтесің. Әлі бит үстәуіне сен бит динозаврлар білән бірге ешеген тұқымнан шыққан. Сен ең бұрынғы құшларының бірсі дейм. Йоқ, енді аңламайын. Видео қарайық, тынышландырсың бәлкі. Дүнияда 50 миллиард құш бар. Алар шул қадар көп һәм түрлі. Кайберләре зур, икенчеләре бик кичкенә. Бик шәп ұша, yüзә һәм йөгерә торган кошлар да бар. Төрле булсалар да, кайбер кошлар үзара туганлык җепләре белән бәйләнгән. Мәсәлән, ұша белми торган пингвин альбатрос һәм давыл кошының якын туганы. Ул кайчандыр алар кебек ұша белгән. Ләкин үзе яшәгән җирдә дошманнары булмау сәбәпле бу сәләтен югалткан ди галимнәр. Аның каравы, пингвин бик яхшы yüзә. Ул чып-чын су кошы. Ә бу тукран, урман табибы. Ул безнең өчен бик гадәти, таныш кош. Ә менә аның туганнары чит илләрдә яши. Алар Америкада яшәүче тукан һәм Һиндстанда тереклек итүче бал күрсәткече. Ала карганың да туганнары күп. Алар кара карга, шәүкә, күкшә, кызгын һәм сайыскан. Ә бу яр карлыгачы яки керәшә. Ул күп вакытын күктә үткәрә, бик яхшы ұша. Ә менә җиргә басып йөрми диярлек. Моның белән ул үзенең якын туганы калибрига охшаган. Достым, бу кышны син инде беләсең. Шулай бит? Әйе, бу ябалак, көчле, батыр, ярткыч кош. Аның туганнары бик күп. Алар байгыш, ак ябалак, саз ябалагы, кулаклы ябалак, карчыга сыман ябалак. Бер-берсенә бик охшап та үзара туган булмаган кошлар да бар. Мәсәлән, шелән, ләкләк һәм торна. Алар бик охшаш, шулай бит. Ләкин үзара туган түгел, башка төрле кошлар гаиләсенә керәләр. Ә бу тавык. Беренче карашка габгади кош. Yüzә дә яхшы итеп ұша да белми. Шулай да тавыкның хәтере бик яхшы. Ул хуҗасын һәм барлык йорт хайваннарын истә тотарга сәләтле. Тавыкның кошлар арасында туганнары бик күп. Алар күркә, көртлек, тауис, фазан, урман тавыгы. Галимнәр тарафыннан испатланган тагын бер факт бар. Тавыклар тәвә кошы белән берлектә борынгы тиранозаврларның варислары икән. Менә шулай, достым, төрле гаиләләр була икән сезнең арада. Берсеннән берсе төрле, берсеннән берсе кызык, матур. Ошуга килгәндә, сиңа бераз менә спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Менә минем кебек төз гәүдәле булырсың, бераз җиңеләеп тә китерсең менә минем кебек. Нәрсә дип әйтим инде, достым? Син менә йорттагы башка кошларга әйт, бүтән синнән көлеп утырмасыннар анда, яме? Һәм үзеңнең тәвә кошы белән дус икәнең, туган икәнеңне, динозаврлар шырыннан бирле яшәп килгәнеңне дә әйтергә онытма. Шулай, достым, борчылма. Ярый, сау булып тор, яме? Сез дә сау булыгыз, дуслар. Тавык кебек җылап, зарланып йөри күрмәгез анда тагын.